Qozon sili. Adabiy dramatik topshirishlarimizni davom ettiramiz. Hurmatli radio tinglovchilar, hozir biz sizning e'tiborga yozuvchi Anas Hasanovning Mening sanduqachlarim degan asari bo'yicha ishlangan radio tomosha taqdim etamiz. O'yinda qatnashganlar: Murtaza, Renat Tajiddin, Zamzamiya, Daniya Nurli, Xalla, Ashar Shakir, Nurzila, Zahra Shakirjan, olib boruvchi Ildus Ahmadjan. Murtaza qart shalg'i shuki tizlanganda shiramga, bir yilmaya, bir kursina, o'yi keta tiranga. Xatirina kila bug'ay pishan shopqan shoqlari. Ул яшьтән үк менә шулай бик күп шалгы таптады. Яшьли күңел алга чаба, яңалыкка куана. Олыларның күңелләре хәтер белән юана. Шал идел сулары сыман гомерләр аккан киткән. Хәтер тиеннәрен барлап шишәргә вакыт җиткән. Кайда калган шаугыр килеп пишәнгә төшкән көннәр. Ай нурында уялып кына вәгъдә бирешкән төннәр. Пишән уңган, билдән, куе, хәзерге пишән түгел. Шалгы шүкергә тотынса, уйнаклап ала күңел. Көне буе шалгы селтәп билләр каткан бер кичне Замзамия шиккә салды. Безсең җаным бер ишме? Сезнең генә бер көтү мал, йортыгыз да бик таза. Безнең инде искерә шул. Мин бик куркам, Муртаза. Атаңның ул тиң түгел, дугабыз юк димәсме? Шәшәк ата дип торганда гөлгә кырау тимәсме? Әйтче, Замзамия. Сен мине сөясеңме? Шулай булгач, урынсызга кирисең киясеңме? Сен бит минем сөенечем. Сипкелең дә сикемле. Синнән башка яши алмам. Гел, үләрмен шикелле. Минекеләр риза булыр. Синекеләр булмаса, тәвәккәллим. Урлыйм сине. Урла, Муртаза. Алайса кил, куанычым. Битеңнән бер пәпитим. Өлгерерсең, юләрләнмә. Пәпитми, ни хәл итим? Муртаза карт шалгы кайрый, таныш эш ялыктырмый. Тирләсә дә кәләпүшен башыннан салып тормый. Тезелешеп казлар кебек пишән чапкан вакытлар кая китте, тигәрчептәй ятып калган пакуслар. Кайда калды болындагы хатын-кыз тавышлары? Сөеп туймаган яшьлекнең кавышу табышлары. Күңелгә ник сагыш керә? Шалгы моңыннан микән? Балалар да таралышты. Ә карчык кая киткән? Тамак кипте, каралы дим. Замзамия, син әйтәм. Самаварыңны яңартым. Шәй эчик мин әйтәм. Юк. Тукта, Замзаману. Утыр әле, карчыгым. Мин кайрыйм. Ә син тыңлап тор безнең чыр шалгы моңын. Әнә бит. Әнә болыннар. Бар бер ки елгасыны. Әнә бит. Безнең туебыз. Әнә улыбыз туе. Менә бит. Менә генә бит кайынлык җиләкләре. Оныгыбыз җилкәсендә алмалы чиләкләре. Әнә бит урман, имәнлек, без яраткан юкәләр. Ай гомерләр, ай бу еллар, сиздерми дә үтәләр. Әнә безнең куышыбыз пишән түгел, усак йорт. Труд киңгә алган икмәк әз бирделәр. Карап тот. Замзаману, инде, сөрт инде күзләреңне. Мәңге онытасым юк. Хушлашу сүзләреңне. Муртаза дим. Куанычым,
жеңіп қойсын дұшманны. Құдай қошса, сау боларсың. Тек өте мен қошқанны. Бізді ойла, елні ойла. Ауырлықлар келгенде. Деген едің, елый-елый, хушлашып қол бергенде. Есіңде тұт, Мұртаза, біз гүл сені пек соғынып күтәрбіз. Соғыш бітер, шекірдершіп, ұзын ғамыр етәрбіз. Біз барасы юларның да ике яғы қанаулы. Біз мұңаймай кем мұңайсын, бізнің күннер санаулы. Рәхмәт, қаршық. Рәнжешмеше уздық ғымыр юллары. Байлық та бар, жырдағыша жидық хызмәт юллары. Мұртаза қарт шалғы қайрый, шалғысы шыңлап тұра. Шалғыдан иңе үзге мұң, қаршығы тыңлап тұра. Сен де оқушым Құдайдан бәқітлі ғұмыр сұра. Яшли көңіл алға шаба, яңалыққа қуана. Ұлыларының көңіллері хәтір білән юана, деген едік біз алдарақ. Испатларға керек ме? Қартлық күнде хәтір білән юанушы сирек ме? Зәмзәм ману, әйттірме қабат-қабат. Башлар жеңілейіп кетер. Бар дейім, шейіңні yoңа. Бәй, өзіңле соғышланып, хатыр емғағын сөттің. Сеңа ярып менде ені ғымыр соқмағын өтті. Yol деген yol. Бик ұлы yol болды ол бізден қамыр. Рәхәті де, михнәті де аз болмады. Сәбір? Демобилизм, ай, аты құрысын, әйт алмайым орыс сөзен. Яраланып қайту білән, жектім қалхоз үгізен. Не болғандыр ол мүскінге, әлі де аңлай алмайым. Тәгерәді де үлді шол. Мен кеттім, елап қалдым. Сұттай хай қататарды полномоченный әлім. Оны жіплеп үріп жүрді, хәштіруш актив сәлим. Сендей контр, дәулет милкін әрем-шәрем етесің. Неше вады, түзәтірлер, әтірмеге кетерсің. Қоян салихы қушылды, атасы құлақ еді. Қалхозның астан жібіне, құлақлар шулайынды. Мені алырға ерді бет, егіт шақта қатырлы. Болмағаш, мен сеңа шыққаш, ұятын сатты қамірге. Қиналып, ұрып, таушалып, тішсіз қойттым Сібірден. Құшақ жайып қаршыладың. Сен бет, қаршық, бір дейін. Сен айында неше тұлды? 18. Маладес. Сенің характер қызларынықына тегіз. Болмаса отыр яныма. Шоқынмас самаварың. Bir yaşlıkta, bir kartlıkta, koyanı ıştan baba. Muhabbetsiz. Gel. Şaşırtsın. Ey Allah. Bu ne şey? Ey, kelken kovan. Yer. Şayattım la. Bilesi ki şuşanma. Onları bit, 30 yıllap, Bav takmıyorlar iştenga. Sen koyan bildin. Bildim indi bir evden. Gülüytteli Feride mi? Elle şunda gülendem. Oysa, ana şeyinle özün kaynat bugünden. Bir azımsan, düştün gittin karavatının türüne. Demek, şu kadar kortaytmışlı, mena otlu biresen. Alay olsa, mena kala kırı seket ilese. Yalgız yatsamışlar korap. Min kulkamış peliden. Ey, şu telin. Var alıp kayıt, ipteş bulur Feride. Tel deysin sen zemzem suyu. Şükür ol var bulmasa. Ya korga küterip gite, ya küngülünü mıng basa. Şayara bilsen şayaru. Küngüllerge dayanış. Allah kuşsa şayaraşıp,
ahiretke doyarmız. Estağfirullah tövbe. Ahiretke şayarıp. Amin degan minutuna to'g'ri kelsa, yo Rabbim, yorliqqa ko'r bu bandamni. Qortash sotashib voy. Iymon bilan, duo bilan ko'chirga yozsin Xudoy. Kafir so'zni ingingdagi farishtang yozib bora. Oxiratda shoyartirlar. Borana, yotib qora. Buldu, bitti. Siz şunday ol. Küpürtsen bek küpüre. Bassan basıla, bilemin. Qaynarlığa sürele, erer karşık. Balalarının hatını kilmeyken. Sahliyadan kelgan edi. Isen sov, ishlim degan. Qaral, unutqanman. Keşe oğlu oqırga kirdemeyken, tegi toşbaş, Rafiqi deyim. Oyurulup yürümeyken. Qo'y orada dualarda, qo'y orada o'salar. Sog'nuga töz olsang, tuzmasang endi. Agar tovadagi moy sizgan ko'k sizarg'ag'ina qolar. Şağıl kirek. Şağılgına burşunu şitke koga. Qaral sistemden ben o. Şeyini koyurak yasa. Yorab dururlar otasi. Onları yaqin qo'shar. Eşmasa halde de kirmey. Nişlep yata bu halle? Kiş otururga kirsinler. Eytip çıkasın melle. Avriqsinib turar edi. Keshadan o'kdimlasa. Mene sol. Şağıl bitse avuru kilip basa. Nishlab o'shig'isiz bo'lsin, shig'ili iti qotib. Sening ishol qoravatda g'asabilanib yotuv. Yok ne lığır. Mene tağın. Yok ne siliysin hatın. Bütün dörfünü sündüresin. Koyan kilip git yatayım. Kişene su taşadım. Bugün karan kiredim. Mene hazır tirliklerge pişen salıp kiremin. Balalarga birer sarık iltip koytası bolar. Sina mamık şer alırmın. Andişel tunga atırar. Yo'q hali yo'q, o'zingga deyim. Kashtin sholvar bek kerak. Shelim bor bit yorab turur. Sindey hatın bek sirek. Kuyan salihı namınsın senin kuşakta yatın. Yo'q endi, eski olma shuni. Ishga shigar qotuv. Xizilbona tishlaygan. Bir yolg'izi. Xudo. Tegizlikdan ayirmasin, Xudoydan shuni sira. Televizorda ko'pdan yo'q, qortqirig'a shurtimda. Soylov jetsa jigiralar, sanab adam shutinda. Qobzimlar radioni, kechki konsert vaqti. Tinglaylik hali Alfiyani. Güllər tibrələrkən, Kubələt dillərə qunsa güllər tibrələrkən, Onda məni sağınğanda Kubələtini tümbərək, Asıl qışın sandığa şımı jırla jüərəkən. Kimdir eshak shoqiymi? Mine rahmet. Eyde kızı kız kürsü. Kirip alırga turayık. Bik heybet buldu kürsü. Eyde. Us halladus. Hoş gelesiz. Şey üstü. Nur ziregen külüp tura. Nur üstüne nur üstü. Nur zirageyde o'z deniz. Maqtab yurisiz ekan. Kayıflarınız ne çıksın? Xudayga şeker isen. Şey ilgirdi qiymoq qaynar. Bu ne? Nerse ko'tarding? Pistikine bal indi. Zemzemanı küremsen, bular tağın küçteneçli. Siz bilgilik premi. Ko'rshi haqi, tengri haqi. Ko'rshi turmushdir edi. Yuka balul murtaza. Salqin tisabik şifa. Yigit kirgalab berisin deyip kızım aytdi. Min şifa. Salqin tise frontta deyim. Davası şol meydi. Anlatıkla şol qaharni. Hazır ballı şeyindi. Hay hoş esler. Hay dikdemli şeygiz. Seylon şeyi. Mine koymak. Kabuk skop. Demli şey kartlar neyi? Ey tigizlik, ey tınışlık, qartlıqның zor rəxəti, keng көңіллі ruhi zatlar.
Яусын Худа рәхмәте. Кышкы кичтә якты өйдә тыныч кына гәп кора. Әңгәмәгә җылы өстәп, самавыр җырлап тора. Сен хәлләдә сөйләгән юк. Маңгайыңдагы җиләр шул Курскидан калдымы? Ул хәтәр булган диләр. Эй, Мортаза. Ул мәхшәрне искә алуда куркыныч. Немесне туҡмап туҡтат та, Фирут, безнең бурыч. Дөнья яна, шыдар хәл юк. Тимер яңгыры ҡоя. Исемә килеп төшкәндә, йөрәк тасырдап ҡуя. Янда изелгән кешеме? Яңган кигән кешеме? Танк белән кеше изү, шулсың кеше эшеме? Танкасына ут капканнар, курыла тимердә. Үлә алмый яткан бәндәләр, кайнар тимер кимерә. Ышык эзләп, шуыштым бер ватык танк астына. Аякларым шәрдәкләнгән, исән калсын башкына. Кыйпылчыклар чебеммени басты бөтен дөньяны. Аңлый алмыйм. Кайда кояш, кайда төньяк, көньягы. Менә шунда маңгайыма күсәк белән ордылар. Очып киттем караңгыга. Колагымда ыргылар. Айныганда ятам икән госпитальдә 3 атна. Маңгайдагы җәрәхәттән һаман әле кан сарка. Бераз гына түбәнгәрәк эләккән булсам әгәр, осколка дим. Беткән иде дөньяда минем сәфәр. Ярый, рәхмәт. Татар кызы анда кылды тәрбия. Ходай язса, сугышта да табыла бит әүлия. Сары сандугач баласы, исеме дә Сәрия. Гомере булса, исән калса, ул гомерлек ярый. Эй, карады. Анам сыман бастырды бит аяққа. Йөрәк тибешен тыңлап та, адымымны санап та. Озын сүзнең кыскасы шул, җылап калды киткәндә. Икенче кат очраштык без Рейхстагка җиткәндә. Күкрәгенә пуля тиеп, үтәле тишкәни. Иреннәре күк булган. Шатырдап кипкән ие. Халлавый. Үләм диде. Язмыш. Бар ул. Язмыш. Бар. Ятып калам. Шит ят җирдә. Менә шундый язмышлар. Исән имин кала алсаң, син Сарманга бар әле. Зәңгәр тауларына басып, сөеп аваз сал әле. Менеп баста Сарманымның иң биек бер тауына. Минем өчен, Халлавый, сәлам бир ватаныма. Сәламыңны алган кызый, кызганыч, ул мин түгел. Сиңа халал җифет булыр. Шулай ди минем күңел. Кызның саргайган йөзендә күләгәләр кушты. Көч хәл белән сүзе чыкты. Бүлә-бүлә сулышын. Зинһар, җырла.
Sarman yerin. Benim göz aldında yanım bergen minutlarım taşlap gitme. Kal mında. Sanıdu aşılarına koyda sayrı sarmanı buylarında direkte şul sarman buylarında direkte Sina bulgan yaşlık mehabbetim Urilip şaşak attı yürekte Мұңлы шықты менім жерім. Сағынған болғанға мы? Білмейм. Язғы иніш сыман көңілім тұлғанға мы? Аның рахмәтлі қарашы көз алдында әлі де. Қолым қысып талпынды да, кетіп барды мәңгіге. Соғышта бұл адам сайын өлім сағалап тұра. Әмма мұндайы жаныңны ғымырға талап тұра. Орыны жәннәттә болсын. Сәмсәм бану, нұр сирәк. Иламағыз. Аңа күттән яш түгел. Дұға кирәк. Шулай. Алман жері етіп қалды güzelini. Өзім генә білем ул чак үрсәләнеп түзгәнне. Аннан соңда шактый әле мылтык җилкәм кимерде. 47-нең кышында колхоз камыт кигерде. Эй, иске шинель, гимнастерка, эштәге бөтен кием. Ятып жыла, колхоз бермей, хезмәткә сукыр тием. Тукта, хәлләкәем. Безгә килгәндә синең кәштүмең бик сәһәр иде. Бик кәлтәф идең. Сәриянең васиятен үтәргә дип баруга. Мине күргәч, телсез калдың. Йөгердем шул даруга. Булды инде. Булды ул хәл. Яраларым хикмәте. Бик тиз аякка бастырды синең кулның сихәте. Кәштүм дисең. Күршне киделә ул Нурзирәк. Сине алып кайтуыма кертеп бирдем тизрәк. Ул заманнар хәзер инде көндез күргән төш кебек. Әбиең каршы торды. Соң үзең торгач җибеп. Әлешмә дигән көмеш сарманда булган икән. Менә шуннан алып кайттым, шибәр кыз. Менә дигән. Шулай инде, шулай. Без сарманда тумасак та, сидек сарман кызларын. Дары базында дары бар. Сиярбез әле тагын. Зәмзәм ваму. Кара буды якышы. Зордан кубып сөйләшә биде. Яратмыйм шышым-пышын. Беләсең бит, мин тәвәккәл. Уйламыйм алдын артын. Бик булышсам минең белән яшь хатын алдым кайттым. Син. Тәвәккәл. И ярабби. Кияү җегете килгән. Яшь хатын белән нишләрсең? Сыйпап җыларсың микән? Мортаза душ, кара моңа, Караны бу хатын. Теле нинди?
Benim tırmış Sibirsiz de katırga. Ay halla. Sen şayarıpta hiç kolmaz Sibirne. Kalimanın zümheriri köp metarma jimirde. Köp canlar bir günahsız şu Sibirde kıyıldı. Mine ümit saklap kaldı. Can ümitke sıyındı. Aşağıdışım toyanışım jingdi şeytan toyağın. Zemzem bana balalarım buldu benim mayağım. Benim küpten halla kürşü başta bir uy eyleli. Sokol jiberi geldiğimde zemzem bunu beyleli. Subhanallah. Bit kürkemiş. Sakal bitul ir kürke. Sen hoplagaş buldun ha. Ve maladitsin kürşü. Tügerekkine bir sokal küpten kirek benimse. To'xtag'iz hali siz portlar. O'ylamag'iz jingilcha. Eski og'izdan yong'a so'z miyiqqina jetmagan. Tag'in bir qot kengashik deyim, oxiratda ketmagan. Qiziqlidir bit o soqol. Bitga tishadiyu. Istinaga birilib yotsan, tiymaslavim tiyun. Soqol tiymasin deb burilg'andi bir ishi. Stinaga qarab yotsam, tanna qizamuk isi. Şulay. Sina soqol bir kerakmi? Sina soqol nestaga? Oq soqolin ko'rgan yurtsin. Usharishın nestaga? Kortlarga ok sakal diler. Sakal akal bilgisi. Aql bo'lsa, bo'lmasa, u shaqqishi kulkisi. Televizor qobizdingmi, soqollar oqa sota. Turmush qirg'a ireti, tinglasang boshing qotar. Turmush o'zi qo'ysa yoqqa o'zgara. Shahar o'g'li zorjili, menga nishik to'zarga. To'xtali qarshi, to'xta. Tiranga kirib ketma. Menga soqolga yiplama. Sinani hukm etma. Shol soqol g'amir bizagi. Tecrübe kuzgisi, köpne kurgen yüzgeçti, jıla kilgen küstüsü. Saqalı savi bulursun, jibermegeyim tağın. Bugün min qarşı turalmayım. Bugün bit kili şağım. Mene halladız gördün mü? Nindi bit benim hatın. Benim sizden pil de çıkmay. Benim hatın saf altın. Murtaza do'st, aytayım hali. Qortlar bek g'ajablana. Jimg'aga da kelmaydilar. Bor bit g'ibodatxona. O'zing mashhad deyib, ko'p shopting ortimdan. Tuzib bitirgach negadir kirmaysingda. Tortinam. Men de jurur edim. Mullabız mulla bo'lsa. Haçtırış Selim malayı mulla. Kişe yırdı başak bulup partiyada sürelip. Hazrene yasin çığa yarta parta ürenip. Kılhavullanı bu tağaş sınşıl mulla aşımı. Hümür boyu oyur olmadı eşi bile düşünü. Namazga oturulma oylarım kiteşitke. Hamilyon mulla bulgaş. Ayak tartmaydı meşitke. Meşit bizge uğran. Şulay iken kılayma. 200'li takvalardan günah arta bulayda. İdegine okusam da Xudayga varıp jiter. Xudayga bit iman kirek. İman meşitten biter. Endi mana kelib yetgash so'zimiz bu o'ringa Siligali sizga do'stlar, ozmas munshat o'rinda. So'zingizda yangilik yo'q, munsha emish demagiz. Munsha kirgash shistarinib, yasharinib ketamiz. Shahar yurtida vanni bor. Nima bizga munsha deyarsiz siz? Sen munshani yo'qqa maqtama qo'ysa.
Бәхәсләшүдән ни файда, мунчага йөрмәсәгез, мунча рәхәтен ваннадан айыра белмәсәгез. Шәһәрдә дә мунча бар ич диярсез, кирдә юын, жәлләмичә күпме кирәк агыз хөкүмәт суын. Эх, җегетләр, юк инде, юк. Авыл мунчасы мунча. Карт сөякне назлыйм дисәң, тәнеңә кирдә кунса. Мунча җәннәт. Бик шәп яккач, ләүкәгә менеп яткач, парлап кайын себеркесен кызган ташка су аткач, колак пешә, йөрәк чатмый, тәнне ялый алсу ут. Мондый рәхәт ваннадамы? Һич була алмый, булмый, юк. Сөяк йомшап, җилегеңә сеңеп биткәч ләззәте, салкын әйрән эчеп куйсаң, тагын дөнья җәннәте. Хәл алырга дүрт аяклап чыгып яткач, син көлмә. Пешкән кура җиләге син, бавы шишелгән көлтә. Хәлләнгәч, тагын чабынгач, тормышка дәрт уяна. Син хәзер һич үзең түгел, син бүтән кеше, яңа. Безнең картлар гомер тату дуслар, бер туган сыман. Берсе якса, икенчесен калдырмый мунчасыннан. Бүген рәхәт Мортазага иркәләнә мунчада. Карчыгы аркасын юа, җырлап тора мунчала. Давай. Бөтен тәнеңдә Мортаза. Яра, җәрәхәт эзе. Сен сыймагач, сызлама дим, бетә үзеннән үзе. Телевизиясе. Я, менә шулай. Менә. Телевизиясе. Карама. Тернәкләмә түгелме? Теләкләрем бар инде. Кытыклагач түгел. Әйдә, тизрәк. Тукта. Җайла. Шунда искечә. Менә шулай. Карчык түгел син, бишә. Açlar, менә шулай. Карчык түгел син, бишә. Карт сөякне шәпләп, парлап, чабынып куллар талгач, картлар кайтыр юлга чыга, канәгатьләнеп калгач. Бер атнадан хәллә белән нур сирәге, күрәнә, Мортаза яккан мунчада кич буе рәхәтләнә. Ай, хәтерлимсең. Иң беренче бергә мунча керүләр. Шишнергә яла кызарынып йөрүләр. Шулай. Нинди иде синең карчык түшләре. Яшы карты терәләе, шикерәйтеп күзләрен. Хәзер инде күз тидеме? Асылып төсләр. Сиңа әле дә кирәкме, кабарынкы түшлеләре? Менә, бик шәп себеркесе. Мәтрүшкәле, иснәп ал. Баш юасым бараннары. Эшең булса эшләп кал. Булмасла ул. Билләр дә шатнап тора. Яшьлек узды. Алым сайын картлыгы саклап тора. Юкка гына картлык итлек димиләрдер халыкта. Йөрәкләр нигәүндә? Монда бар бит хаклык та. Ярар инде, жүрегін айттым қана. Шаяты. Туш дейсің еш. Тушны да шул булмый икән. Кабартып. Гомер шулай матур гына агып яткан бер көнне картларыма килеп кирде яшь үсмерләр төркеме. Замана балалары шул, булар таптанып тормый, кыйыкламый, боргаламый, топ-туры бәреп сорый. Сез менә күркәм кешеләр, бәхетлеме, түгелме? Бәхет нәрсә дигән сорау борчый безнең күңелне.
Бәхет нәрсә ул дибездә бәхәс кыза үзара. Бәхет бармы, әллә юкмы? Булса, кая югала? Авылдамы, шәһәрдәме, кайсы күргән бәхетне? Ильяс әйтә, әнә битти, Хәллә бабай бәхетле. Күкрәгендә орден, медаль балкып тора килгәндә, бөтен авыл соклана бит бәйрәмнәргә килгәндә. Ә Мортаза бабайның соң дан ордены ни тора? Ул бәхетле, ышанмасаң, әнә үзеннән сора. Роза әйтә, шәһәр ул ди, бөтен бәхет уясы. Орденсыз да, медальсыз да бик рәхәт ди дөньясы. Авыл урамы ураммы, ул тоташ баткак кына. Ә шәһәрдә урамнар бит ялт иткән асфальт кына. Бәхет кышы юк ул имеш. Безнең кайсыбыз хаклы? Бәхәсләрдән туеп беттек. Ә сез менә кем яклы? Хәллә бабай тамак кыра. Күрше уявыл. Мортаза бабагыз гына йырып чыкса чыгар шул. Сырамыгыз бер карасаң, четерекле икәнләр. Инде килеп бер карасаң, бәхет нәрсә дигәндә. Бу сорауга иланнар җавап бирү җиңел дә. Тормыш юлын күз алласаң, ай-һай, шактый читендә. Ходай дөньяга кешене иман белән тудыра. Ул бәхетле. Ә менә кем шуннан читкә юлыга? Тормышыннан ям таба алмый, көнчелектән интексә, канәгатьләнә белмәсә, хисетлек басып китсә, ул инде менә бәхетсез. Аның йокысы кача. Җанын тутык корт кимерә, языкларга юл ача. Бәхет нигезендә тәүфик, тәртип, инсафлык тагын. Кем виждан кушканын үти, иң бәхетле шул наным. Кайда яшәүңә карап ташып тормыяк бәхет. Ничек яшәүңә бәйле, гаделме синең кәсеп? Бәхет, күңел тынычлыгы, кайгысыз үткән кичләр, мәхәббәт, бәхет, сәгадәт. Бәхет ул уртак хисләр. Бәхет кешегә шәфкатьлек, күңелнең киң кулачы. Бәхет җан теләгән хезмәт. Бәхет исәнлек тагы. Намыс кушканча яшәсәң, юлың булса туп-туры, йөзеңдә гел уйнап торыр мәңгегә бәхет нуры. Бәхет ул татулык, дуслык, гаиләңдә, илеңдә. Менә шулай ул бәхетнең 1000 йөзе бар кимендә. Йөрәк кушканны тыңласаң, акыл белән эш итсәң, юлың һәр вакыт уң булыр. Бәхетең узмас читтән. Менә хәллә, ничек бит әй? Яшьләр гел башка дисең. Мәгънәле уй теләкләре, димәк без әле исән. Зарланмый гел яшьләрдән, урынлы урынсызга, бездән теләк бер, ыланнар, ак җәймә юлыгызга. Монда уйлар бер икән, өметлесез җегетләр. Безнең халкыбызга кирәк. Хәллә абзый, ник бик күпләр заманы авыр диләр. Утлы суны яраталар, ә менә эш сөймиләр. Хәмер дигәндә аланнар, ул бит хәсрәт баткагы. Үз бәхетен юып бата адәми зат ахмагы. Мәнфәгатьсез бәндәләргә дөньяксан, ямсыз, тар. Булганчык замана ул узар. Һәр нәрсәнең чиге бар. Судагыл булганчык тормый. Бер чистара, сафлана. Дөнья ул шулай наным. Дулый да батурлана. Бу ышаныч каян дисәң, язылмаган канун бар. Олы йөрәкләрдә яши иң гадел ул кануннар. Кеше булырга өйрәтә минем сандугачларым.
әхлак күзеннән бәяли яшәешнең бар ягын. Хушлашырга вакыт җитте. Каршы торса да йөрәк. Әлегә әйдә хушлашыйк. Озын гомер, кыска картлык, көтмәгән сөенеч, шатлык, исәнлек, саулык теләп. Сез язучы Әнәс Хәсәновның «Минем сандугачларым» дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Уенда катнаштылар Мортаза, Ринат Таҗетдин, Зәмзәмия, Дания Нурлы, Хәллә, Әсәр Шакир, Нурзилә, Зөһрә Шакирҗан, алып баручы Илдус Әхмәтҗан. Әдәби-драматик тапшыруларыбыз шушының белән тәмам. Аны эфирга режиссер Әлфия Гыйләҗи, тавыш операторы Гөлнара Хикмәтуллина һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләде.